Dostlar selam. Ayda gittik mi? Koyda bizim yigitler? Selam yigitler. Selam. Başta kuvarını jıvıtabız. Haydi. Iske. Давай gireriz. Haydi kişi gireriz. Хәзер инде тренировканы башлап китик. Беренче күнеге безнең утырулар. Аларны сез скамья белән дә ясый аласыз, скамьясыз дә ясый аласыз. Башлап китик. Утырабыз, басабыз. Утырабыз, басабыз. Тагын бер 8-9 мәртәбә ясыйбыз да, аннары икенче дәрәҗәне күрсәтербез сезгә. Бигрәк җиңел бу. Ул беренче дәрәҗә. Хәзер инде шул ук күнегүне бер аяк белән генә эшлибез. Бер аякны тотабыз алдарак, берсе басып тора безнең. Утырабыз, басабыз. Скамьяга утыр, бераз җиңелрәк булыр. Шуннан бассаң. Шулай дәвам итәбез. Әйдә. Оп. Әйе. Оп. Шулай скамьясыз да ясап була аны, дуслар. Хәзер инде икенче күнеге безнең отжимание. Русчасы, татарчасын һаман әле тәрҗемәсен белмибез. Өтенүләрме, нәрсә буламы шунда ярдәм итсәгез безгә тәрҗемә белән рәхмәт әйтербез сезгә. Шуның өчен безгә яки скамья, яки идән генә кирәк булачак. Уларыбызны иңнәребездән бераз кимрәк куябыз. Аска төшәбез искә. Аска искә. Birinci ders için evet buldu bu. Yigitler hazır olga taба үзегез күрсәтәсез. Yigitler менә бүгенге көндә бик күп кешеләр спорт белән шөгыльләнә башлады ич. Чынлап та популярлашты дип саныйсызмы? Мин шулай дип саныйм, чөнки 10-15 ел элек площадкаларда юк иде, паркларда рәтләп юк иде. Шартлар яхшырды хәзер, шуның өчен спорт белән шөгыльләнгән кешенең саны да арта бара. Площадкаларда да элек кешеләр юк иде, турникларда кешеләр юк иде. Хәзер иртә белән килсәң дә сәгать 6-да 7-дә монда дөнья хәтле кеше, кич белән дә килсәң дә дөнья хәтле кеше, көндез дә була. Тәүлекнең һәр вакытында табу була монда. Руслан, менә син күпме инде спорт белән шөгыльләнәсең? 10 ел артык. 10 елдан артык. Ничә яшисең? 14. 14 яшьтән. Нәрсә белән шөгыльләнә башладың? Хоккей, карате, физкультура, мәктәптә. Менә воркаут белән дә шөгыльләнәсеңме? Турник. Син рәис кайчаннан бирле спортта? Мин бер 12-13 елдыр. Минем беренче спортым американский футбол иде. Аннан соң тренажерный зал башланды. Турниклар бер 5-6 ел элек тормышыма керде. Хәзер син фитнес тренер булып эшлисең. Соңгы 6 ел фитнеста тренер булып эшлим инде хәзер. Руслан, син дә тренерлык эшчәнлеге белән шөгыльләнәсең дип беләм. Мин балаларны гимнастикага һәм акробатикага өйрәтәм. Менә профессиональ спортка кирип китү өчен ничә яшьтән шөгыльләнергә кирәк? Профессиональ булу өчен бала чактан әлбәттә. Бассейн 3-4-5 яшьтән башлап, художественная гимнастика 3-4 яшьтән кызлар өчен, 6-7 яшьтән малайлар өчен.
футбол, хоккей 4-5 яшьтән башларга кирәк. Һәм һәрбер спортның, профессиональ спортның үз яше бар керү өчен. Ләкин спорт профессиональ гына булуы мөмкин түгел, чөнки әгәр шулай булса, безнең белмим, 100 мең кешенең икесе өчесе генә спорт белән шөгыльләнер иде. Шуның өчен любительский спорт та бар безнең гади кешеләр өчен. Анда бернинде Яшьләре юк. юк, теләгәндә кереп була. Ләкин юлың да бераз катлаулырак булырга мөмкин, чөнки әзерләнү дәрәҗәң бик югары булмаса, башларга авыр булачак бераз. Аның өчен фитнес бар, площадкалар бар. Профессиональ спортка керергә кирәк дип саныйсызмы гомумән? Баланың таланты бар икән, шул чиракта керергә кирәк. Мәкаль бар. Физкультура лечит, спортка лечит. Профессиональ спорт ул күп төрле травмалар белән бәйле һәм психика өчен дә бик авыр була ул балалар өчен. Аның өчен уйларга кирәк әле башта. Баланы спортка бирер алдыннан 100 мәртәбә уйлап карарга кирәк. Рәис, менә шундый Русландагы кебек мускуллар, бицепслар, трицепслар ясау өчен күпме шөгыльләнергә кирәк? Күпме дигәндә һәрбер кешенең үз вакыты булачак, чөнки башлангыч дәрәҗә һәрберенең төрле була. Ләкин шартларны әйтә алам. Беренче шарт регуляр шөгыльләнү, атнага 3-4 тапкыр. Икенче шарт дөрес рәвештә туклану һәм регуляр туклану. Иртә белән ашасаң һәм кич белән ашасаң, шундый матур мускуллар ясап булмый. Һәм өченче шартта бар йоклау. Вакытында йокларга ятырга, вакытында торырга. Һәм иң әзеннән 8 сәгать, 7-8 сәгать йокларга кирәк. Менә шул 3 шартны әгәр дә үтәсәң, Руслан кебек булырсыз. Рәис, бит ул дөрес тукланумы? Тренировкадан соң бигрәк дөрес.